Газиз тавышлар, Казан утлары журналы һәм Татарстан радиосы тәкъдим итә. Хөрмәтле тыңлаучыларыбыз, бүген игътибарыгызга радиобыз фондында сакланучы бик тә кызыклы бер язманы тәкъдим итәбез. Хайдар Бигичев җырлый дип исемләнгән әлеге тапшыру 1990 елларда әзерләнгән. Авторы Рифат Фаттахов, мөхәррире, музыка белгече Сирина Латыйпова, Флора Хамитова алып бара. Әйдәгез, Бөек моң иясенең якты рухын искә алып, шушы язманы тыңлыйк әле. Җырчы бу көйнең үзәгенә шул кадәр тирән үтеп кергән ки, аны сагышлылык катыш, ярсулы моң аһәңнәр аша шул кадәр тәэсирле хис итеп яңгырата ки, җырның беренче авазлары ук синең күңелеңне бөтен барлыгы белән биләп ала. Син хис кичерешләр дәрьясына чумасың, моңнар синең йөрәгеңне әрнетә. Canımı telgeli. Син иксез шиксез моң агышына кушылып, бик еракларга, шал тарихның үзе белән очрашырга китеп барасың шикелле. Халыкның язмышы, бөеклеге турында уйланасың. Җырның көче шунда. Җырчының көче шунда.
нинди генә җыр җырламасын, Хәйдәр Бигичев башкаруында ул иң беренче нәүбәттә татар халкының олы язмышы турында уйлану буларак кабул ителә. Берничә аваз белән зур колачлы картина китереп бастыру, тыңлаучының йөрәгенә үтеп керү, җырчы осталыгының асыл сыйфатлары. Бу табигый, чөнки шулай булганда гына башкаручы күңелендә туган хисләр тыңлаучының йөрәгенә барып җитә. Гасырлар буе тупланып килгән бай традицияле татар культурасында Хәйдәр Бигичев үз иҗатының киңлеге, тирәнлеге белән аерым бер урын алып тора. РСФСРның ат казанган, Татарстанның халык артисты, республикабызның Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Хәйдәр Бигичев җыр сәнгатенең югары үрләрен яулаган артист, халык тарафыннан танылган, аның кайнар мәхәббәтен казанган җырчы. Бигичевның туган авылы Шүмбәли Горький өлкәсенең Кызыл Октябрь районында. Бу як җырга моңга бик бай. Шүмбәлинең күршесендә генә Актун, халкыбызның мәшһүр җырчысы Рәшит Вагаповның туган авылы. Табигатьнең гаҗәеп матур бер төбәгендә урнашкан ике авыл арасында гомер-гомергә дустана мөнәсәбәтләр яшәп килә. Шүмбәлидә Бигичевлар хакында аларның барысы да җырчы диләр. Хәйдәрнең әнисе Рәшидә апаның җыр-моңга мәхәббәте балаларына да күчкән. 8 бала. Барысы да җырга һәвәс. Әни кешенең күңеле сизенә. Хәйдәре айруча нечкәләп тоя кине. Моңны тоя. Авылдашлары Хәйдәрне яшьтән үк җырчылар итеп таныйлар. Колхоз басуларында пешән чапканда ишеткән көй-моңнарны Хәйдәр хәрби хезмәткә дә алып китә. Хәрби хорда җырлаучы егеткә алар җирлек таяныч ролен үтиләр. 1970 елда армиядан әйләнеп кайткач, ул туган авылында клуб мөдире булып эшли. Җырдан һич тә аерылмый. Иҗатка омтылу Хәйдәрне Казанга алып килә. Консерваториядә укыганда ук ул СССРның халык артисты профессор Натан Рахлин җитәкчелегендәге симфоник оркестр белән чыгышлар ясап, иҗат диапазонын киңәйтүгә ирешә. Ә аннан соң Муса Җәлил исемендәге Татар дәүләт опера һәм балет театры. Театрның төп опера солистларыннан берсе. Монда ул күп кенә классик опералардан кабатланмас образлар иҗат итте. Композитор Хыснул Вәлиуллинның Самат операсында төп партия Бигичевның театр сәхнәсендә иң беренче зур эше булды. Олпатлык, җитдилек, ихласлык аның беренче эшендә үк үзләрен нык сиздертте. Һәм нәтиҗәдә вокаль палитрасының бөтен байлыгыннан файдаланып, Хәйдәр Бигичев Саматның истә калдырырлык образын тудыруга иреште. Ә аннары Җәүдәт Фәйзинең Башмагым музыкаль комедиясендә Галимҗан, Нәҗип Җиһановның Җәлил Алтынчәч операларында Җәлил һәм Җитмәргән, Бату Мулюковның Кара йөзләрендә Закир, Дөнья опера классикасыннан Самозванец, Хазе, Герман кебек катлаулы образлар иҗат итте. Хәйдәр Бигичев ниндидер бер сокланырлык җиңеллек белән җырлый. Аның матур, көчле, бай әһәңле тавышы бөтен регистрларда да ачык һәм тигез яңгырый. Бу тавышта металл чыңлаган төсле ныклык бар. Һәм ул үзәкләрне өздергеч җылы лирика белән дә сугарылган. Тембры йомшак һәм ягымлы, интонациясе чиста, дикциясе ачык, диапазоны искиткеч киң. Җырчы тышкы эффектлар, ясалма элементлар белән мавыкмый, ә күбрәк үз тавышының реаль мөмкинлекләрен тулырак ачарга омтыла. Героеның рухи кичерешләрен ул интонацион үзгәрешләргә таянган хәлдә ачып бирә. Бигичевның һәр авазы, һәр фразасы мәгънәви яктан анык, психологик төсмерләргә бай. Булар исә җырчыга героик романтик, лирик партияларны һәм шул ук вакытта тирән драматик образларны бер тигез дәрәҗәдә ышандырырлык итеп күрсәтергә мөмкинлек бирә. Аның бер генә героенда монысы батыр,
Тегесе явыз дип бер яклы гына хөкем итеп булмый. Конфликт барыннан да элек шәхеснең үз эчендә яши. Һәм бу каршылыкны аңламый торып, герой язмышы ничек кенә гыйбрәтле булмасын, тамашачы йөрәгендә аның өчен ихлас борчылу хисе уяту мөмкин түгел. Мисалга, Бигичевның хазасын алыйк. Ул йомшак ихтиярлы кеше. Үзен һәлакәткә алып барган дәрткә каршы торырлык көч таба алмый. Әмма башкаручы үз героен хөкем итәргә ашыкмый. Ул хазаның эчке драмасы тирәнлеген ачып бирүгә ирешә. Аның бу эчке халаты һәм җинаяты бер чылбыр буыннары икәнен ышандырырлык итеп сурәтли. Бату Мулюковның Кара йөзләр операсында Хәйдәр Бигичев төп партияны, Закир партиясын башкарып, шактый ук катлаулы, күп кырлы образ тудырды. Бер яктан караганда аның Закиры гади крестьян егете, икенче яктан ул кайнар мәхәббәте ташып торган тынгысыз җан. Нәҗип Җиһановның Җәлил операсында Бигичев төп партияны якты драматик образ, коммунист шагыйрь, көрәшче шагыйрь итеп күрсәтте. Герой шагыйрьнең ватанга кайнар мәхәббәтен, дошманга ярсу нәфрәтен, соңгы сулышкача тормышка гашыйк булуын калку рәвештә гәүдәләндерде. Һәм нәтиҗәдә Җәлил тирән героик, психологик образ булып туды. Опера җырчысы буларак, Хәйдәр Бигичев осталыгының бер үзенчәлегенә аерым тукталып китәргә кирәк. Әйтеп үттек инде, аның тавышы матур, ягымлы, моңлы, көчле. Тавышының әнә шул асыл сыйфатларын, милли төсмерләрен Хәйдәр Бигичев опера сәхнәсендә дә саклап калырга тырыша. Табигый аһәңнәрен югалтмый, опера стилен кыры вокализациягә кайтарып калдырмый, классик партияләрне дә моң белән байытып, милли төсмерләр белән бизәп башкара. Ләкин әгәрдә намусымның әгәр кушканын үти алмый калсам егылып, дошман ягына чыккан дигән карайсым генә калса әгәр җирдә. Барып җитсә әгәр бу ят хәбәр хатыныма минем балама. Slava
жертвы күңелне үлем диеп әйтеп буламасың жиңе білген манды Әсәрнең идея-эстетик нигезен табигый сиземләү. Һәр опера персонажын гәүдәләндергәндә Хайдар Бигичев иң беренче нәүбәттә әнә шуңа, тормыш дөрестлеген чагылдырырга, шуңа бәйләнешле һәр фразаның, һәр сүзнең асылына үтеп керергә омтыла. Аның бу күркәм сыйфатлары Петр Ильич Чайковскийның «Пики дамасы» операсындагы Герман партиясында айрата калку чагылды. Бу спектакльдә Хайдар Бигичев зур уңышка иреште, үзен җитлеккән опера солисты буларак танытты. Шулай да солистның төп уңышы итеп Германның фаталистик философиясын чагылдырган «Безнең тормыш нәрсә, уенмы» дигән ариясын күрсәтергә кирәктер мөгаен. Артист үзе бу хакта ничек уйлый икән? Мин Германны максатчан шәхес итеп күрәм. Ул көчле һәм керсез мәхәббәткә сәрәтле җан. Германның Лизага булган хисләрен эгоистик вак дип гаепләүчеләр белән һич тә килешә алмыйм. Әгәр композитор уеның эченә тирәнрәк керсәк, моның киресе ачык күренә. Өч карт әсәре Германга Лиза белән бәхетле тормыш кору өчен кирәк. Чөнки бу гашыйкларны бары тик фәкыйрьлек кенә айыра. Шуңа күрә дә Герман барыннан да элек явыз жан түгел, социаль гаделсезлек корбаны. Тыштан караганда, аның чын хисләре яшеренгән, үзенең рухи төшенкелеген, өметсезлеген ул еш кына салкынлык белән каплый. Бу рольдә кайбер басынкылыгым аның күңеленең шушы халәтен җиткезү теләге белән аңлатыла да. Билгеле ки, Германда мин бөтенесен дә ирешә алмадым әле. Бу образ миңа гомер буе тынгы бирмәячәк. Прости, небесное создание, что я нарушил твой покой. Прости нас страстного, не отвергай признания, не отвергай с тоской. О, пожалей, я умирая, несу к тебе мою мольбу. Взгляни с высот небесных рая на смертную борьбу души истерзанной мучением любви к тебе. О, жалься, и дух мой лаской сожалением, слезой твоей согрей. Ты плачешь,
Сіз радиобыз фондынан Хайдар Бегишев жырлый дип исемләнгән тапшыру тыңлыйсыз. 1990 елларга караган язма. Танылган артисткабыз Флора Хамитова алып бара. Әйе, Хайдар Бегишев үз-үзенә гаять таләпчән. Ул һәр әсәргә кат-кат кайтып, һәр образ өстендә җентекләп эшли. Нәтиҗәсе, иҗат ителгән образлар һәр спектакль саен камилләшә, көчәя бара. Хайдар Бегишев киң кылачлы җырчы дидек. Аның репертуарына күз салсаң, шуңа игътибар итәсең. Җырлар тирән эчтәлекле, халыкчан, моңлы. Хайдар Бегишев халык җырларын иң оста башкаручыларның берсе. Кыскасы, ул Рәшит Вахапов һәм Илһам Шакиров кебек җырчыларыбызның гүзәл традицияләрен уңышлы дәвам иттерә. Әмма остазларын һич тә кабатламый. Тик алар кебек осталыкка, алар кебек табигыйлеккә, алар кебек халыкчанлыкка үзенчә омтыла. Һәрберсенең үз тавышы, үз моңы, ләкин тамырлары, нигезләре бер, моңнары бер. Саф табигый моң, саф татар моңы. Бөек җырчыларыбыз Рәшит Вахапов белән Илһам Шакировны мин үземнең иҗади остазларым дип саныйм. Аларның кабатланмас иҗадын кайтып өйрәнәм. Миңа калса, татар халык җырларын башкаруда Рәшит Вахапов белән Илһам Шакиров осталыгына бездә әле беркемнең дә ирешкәне юк. Халык җырлары, ул халык күңеленең көзгесе, һәр кем өчен бетмәс-төкәнмәс иҗат чишмәсе. Тик соңгы вакытта халкыбызның бөек рухи мирасына булган кайбер салкынча караш борчый мине. Биредә мин иң элек җырчыларыбызның үзләрен гаепләр идем. Тамашачы хәзер халык җырларын тыңламый, аңа шау-шулы җыр булсын, аңа шлягер давай дигәннәр белән һич тә килешеп бетә алмыйм. Әйе, кайбер катлам тыңлаучылар арасында халык җырларына булган мәхәббәт сүрелә бара. Ләкин моңа кем гаепле соң? Тыңлаучының зәвыгы түбәнәйгән, зәгыйфләнгән икән, димәк без үзебез аны шундый итеп тәрбияләгәнбез. Зәвык ул үз-үзеннән тумый, аны без, җырчылар, тәрбиялибез. Халык җырлары, алар нәфис, бәллүр төсле. Алар белән гаять сак булырга кирәк. Халык җырлары бабаларыбыз тарафыннан калдырылган иң кадерле вә иң бәһале мирастыр. Халык җырларының шулай җәүһәр вә якутлардан да кыйммәтле бер нәрсә булганы өчен аларга әһәмият бирергә кирәк. Аларны югалтмаска, аларны иҗтиһад итәргә кирәк. Бөек Тукайыбызның бу сүзләрен онытырга безнең хакыбыз юк. Тәфтиләү, Асыл яр, Зиләйлүк, Галия Бану һәм гомумән халкыбызның музыкаль поэтик җәүһәрләре булган бик күп җырларны Хайдар Бегишев искиткеч оста итеп башкара. Ул халык иҗатының мәгънәви тирәнлеген, форма ягыннан кабатланмас гүзәллеген гади һәм шул ук вакытта югары зәвыклы музыкаль тел белән ачып бирүгә ирешә. Халык киләренә, гомумән татар җырларына хас булган милизм бормаларны сәнгатьчә югарылыкта бирү Хайдар Бегишевның төп үзенчәлекләреннән берсе. Ул җырның мелодик үзәген табып, аны моңлы бормалар белән үзенчә уратып ала. Әмма җырчы үзенең тавышы белән уйнамый, мелизмнарны кирәгеннән артык кулланмый. Безнең татар халык җырлары төрле борма бизәкләргә бик бай. Ул бормалар көйне байытып, матурайтып, кай чагында сагышлы төсмерләр кертергә тиешләр. Ләкин җырга моң кертәм дип, коры бормалар белән мавыгучылар да бар. Борма ул моң дигән сүз түгел әле. Аңа йөрәк хисе дә кушылырга тиеш. Хайдар Бегишевка мәхәббәт җырлары якын. Гомер-гомергә татар халкы үзенең иң мөкатдәс хисләрен нәкъ менә шул мәхәббәт җырларына салган да инде. Әлеге җырларда халкыбызның бәхетле мизгелләре дә, ачы язмышлары, әрнү сагышлары да ачык төсмерләнә. Сахра
Композитор әсәрләре белән эш иткәндә дә Хәйдәр Бигишев киң сулышлы, халык күңеленә кереп калырлык, аның рухи хәзинәсен баетырлык җырларны сайлый. Һәм биредә ул үз принципларына туры булып кала. Аз сүзле, тирән фикерле җырлар эзли. Җырның эчтәлегенә, мәгънәви ягына игътибарын юнәлтә. Безнең кайбер җырчыларга ихласлык җитеп бетми шикелле. Җырчы иң элек үзе янарга тиеш. Шын күңелеңнән, йөрәгеңне куеп җырлаганда гына тыңлаучы йөрәгенә юл таба аласың. Аның йөзендә үз фикердәшеңне күрү бәхетенә ирешәсең. Кабатлап әйтәм, ихласлык җырчы өчен иң төп таләп. Җырчының иҗаты якты рухлы, гражданлык хисе белән сугарылган. Татарстан минем республикам, дөньялар тик имин булса гына, тынычлык солдатлары, авылым язмышлары, кайту бу әсәрләр аның гражданлык йөзен, иҗат кыйбласын аеруча ачык чагылдыра. Рөстәм Яхин минем иң яратып, ашкынып җырлаган композиторым. Мәшһүр композиторыбызның киң колачлы, зур сулышлы музыкасы миңа үзенең тирән һәм эчкерсез хисләргә, көчле тойгыларга бай булуы белән якын. Сез радиобыз фондыннан Хәйдәр Бигишев җырлый дип исемләнгән тапшыру тыңлыйсыз.
1990 елларга караган язма. Флора Хамитова алып бара. СССРның халык артисты, композитор Рөстәм Яхин бүген безнең тапшыруда катнаша. Хайдар Бегишев белән безнең иҗади дуслык күп еллардан бирле дәвам итә инде. Консерваториядә уку дәверендә үк аның үзенчәлекле тавышы, нәзакәтле тембры, башкаруда мәгънә тулылыгына омтылу кебек сыйфатлары игътибарымны җәлеп иткән иде. Хайдар Бегишев гаҗәеп иҗади зат, сәнгатькә гашыйк җан. Ул гел эзләнүдә, аның белән эшләү миңа иҗади канәгатьләнү бит китерә. Күңелемә дәрт исти. Ул үзенә һәм башкаларга гаять таләпчән, җентекләп репертуар сайлый. Хайдар минем бик күп романслар һәм җырларын башкарды. Миңа калса, Көзге моң романсы Бигишевның камер жанрындагы казанышларының иң югары ноктасы. Эмоциональ киңлек, көчле драматизм, самими ихласлык, җырчының нәкъ менә шул сыйфатлары. Бу романсны башкаруда ачык чагыла. Аерым алганда, Китмә сандугач, Күңелем үзгәргән минутларда, Күңелемдә яз, күзләрем тик сине эзлиләр кебек романсларын Бигишев оста башкара. Ул һәр әсәргә үзенең җанын сала, үзенә генә хас булган ниндидер бер сихри осталык белән җырлый. Бигишев башкаруында кабатланмас яңгыраш тапкан Крим урманнарга дигән җырым бүген чын мәгънәдә халык җыры булып китте. Kerimeli urmanlarga kayınlar arasına Silimeli sırlarımne Sandugaç balasına Sandugaç balasına Kerimeli urmanlarga urmanlar arasına Sabışlarım adaştırayım Kayınlar arasında Kayınlar arasında Kerimeli urmanlarga urmanlar arasına belki de vatabalarından yüreğim yarasına yüreğim yarasına Belki de vatabalarından yüreğim yarasına yüreğim yarasına yarasına
Сіз радиобыз фондынан Хайдар Бегишев жырлый деп исемләнгән тапшыру тыңлыйсыз. 1990 елларга караган язма. Микрофон алдында җыр сәнгатендә актив эшләүче шагыйрә Гөлшат Зәйнәшева. Хайдарга табигать мул итеп сәләт биргән. Бу табигать һәм халык байлыгы. Халкыбызның шушындый талантлы уллары белән горурланмый мөмкин түгел. Сөекле композиторыбыз Сара апа Садыкова Хайдарның тавышын бик ярата иде. Хайдарга багышлап язган махсус җырлары бар аның. Соңгы җырларның берсе Идел суы ага торырны Сара апа Хайдар тавышы өчен язды. Хайдар тавышының мөмкинлекләрен истә тотып, махсус аңа багышлап иҗат итте. Хайдарның шул җырны башкаруын көтте. Нотасын Хайдар кулында тапшыргач, көннәрне санап шушы җырының радио аша яңгыравын көтте. Кызганычка каршы бу җырның радио аша яңгыравын ишетә алмады. Сара апа безнең арабыздан мәңгегә китеп барды. Хайдар Бегишев башкаруында яңгыраган Идел суы ага торыр борынгы көйләребез кебек халкыбызның гасырлардан килгән моңлы авазларын бүгенге моңнарыбыз белән үрелдереп яңгыраткан үзенчәлекле гаҗәп кызыклы әсәр. Борынгы аһәңнәрне бүгенге белән ялгый бәйли торган бу җыр заманыбыз турында уйландыра, үткәнебез, бүгенгебез, киләчәгебез хакында фикер йөрттереп, җанны кузгата. Бу җырыбызны шулай җанны кузгатырлык итеп башкару өчен Хайдар Бегишевка Сара апа исеменнән дә, үземнең исемнән дә зур рәхмәт әйтәм. Ташлар арасыннан ургылып чыккан чишмәләр төсле моң агыла. Мин җырчының, җырның, халкымның матур киләчәге, чишмә төсле ургылып аккан илаһи көче турында уйлыйм. Күңелдә якты хисләр, өметле уйлар.
Сіз радиобыз фондынан Хайдар Бегишев жырлы деп исемленген тапшыру тыңладыңыз. Ул 1990 елларда әзірленген. Авторы Рифат Фаттахов, мөхәррире музыка белгече Сирина Латыйпова. Тапшыруны Флора Хамитова алып барды. Программа Татарстан Республикасының Татмедиа гаммәви коммуникацияләр агентлыгы ярдәме белән эфирга чыкты.